автоледи конкурсында 6 ел реттен катнашам. Миңа бу автоледида катнашу бик тә ошый. Минем машинада йөрүемә 13 ел стажым бар. Мен рәхмәт катнашучы кызларга да за поддержка, рәхмәт шулай Гүзәлгә, ел сайын чакырып тора, рәхмәт ГАИ хезмәткәрләренә. Менә бу бәйгедә катнашу өчен сез әзерләнәсезме, ничектер? Кабатлыйсызмы менә? Әзерләнәбез. Правила дорожного движения кабатлыйбыз. Иң беренче юлга чыкканча. Битинде бүген хәзер шундый матур этабына награждать иткәнбез, һәм киләсе елларга да гына инде тагын шушы состарда китеп калабыз.